Сәлем дуслар, сіз ең музыкаль тапшыру теймәне қарайсыз. Мен Нұрзал Ахмадиев һәм біз башларға әзір ойыныбызда жеңу үшін музыкаға мәхәббәт, яхшы кайф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә инде теймәгә тиз басу кирәк булыр. Тапшырыбызга берсеннән-берсе кызыклы кунаклар килә, бүген инде бездә Вәлиевлар гаиләсе. Әйдәгез, алар белән таныша башлыйк. Командалар ничек хасил булды микән, ничек бүленде микән? Беренче командада исе төркеменең солисты, аранжировщик, композитор Нияз Вәлиев. Һәм инде аңа бүген шулай ук музыкага гашык Ясмина кызы ярдәм итәчәк. Сәлам. Сәлам. Икенче командада менә дигән искиткеч әни, психолог, блогер, шагыйрә Гөлзар Вәлиева, аның янәшәсендә шулай ук сәләтле кызы София. София, сиңа да сәлам. Сәлам. Менә шулай бүленделәр бит әле алар, инде кайсы команда җиңәчәген без тапшырубызның ахырында беләчәкбез. Әйдәгез, биремнәргә күчик. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер инде безгә әлеге турда хәзерге заманда яшибез бит инде 21-нче гасырда яшибез. Нейрошелтер ярдәмгә килде. Без татар җырларының текстларын шул нейрошелтергә керттек тә, ул безгә бер рәсем чыгарды. Һәм шул рәсемне хәзер сезгә күрсәтәчәкбез. Нинди җыр турында сүз барганын, рәсем ясалганын сез инде теймәгә басып җавап бирергә тиеш булачаксыз. Кем беренче баса һәм дөрес итеп җавап бирә, аңа бер бал өстәлә. Әйдәгез, карыйбыз. Беренче бирем. О, сезнеке яна. Урманнарда йөрдем. Шо? Юк. Мөмкин булырга. Сездә нинди вариант иде? Урманнарга кердем. Урманнарга кердем. Ну, беләсезме, ул Кара урман. Ул инде менә кирдек, кергән генә түгел. Ул инде анда хәзер әйбәтләп шумган, йөри ул анда хәзер. Адашкан. Ау дип кычкырамы? Юк, ау дип кычкырмый. Дөрес түгелме җавап? Якын, бик якын сезнең икегезнең дә вариантыгыз. Ләкин инде без башка нинди язган идек. Бу да туры килер иде, әйе. Моны безнең майтрыбыз җырлый. Кара урман түгелме? Кара урман. Ничек бул кара урман? Ничек бул кара урман? Анда җыр бар? Кара урман. Кара урман дигән җыр бар. Алар бик күп. Әйе, аналар берничә әйе. Кайсы? Мен все уже мен баш уже теге җырда фиксировался, башка. Миңа да шул кирде әле хәзер. Инде җырлар бар сана та урман турында. Әйдә, Ясмина. Может, су буенда ушык яна? Монда, яхшы әйбәт. Син әйбәт барасың, суда табигать. Менә ул урманга гына кирми, ул әле аның теге уртасына хәтле булып керәдер бәлки. Төрле агачлар арасына керә. Керим әле урманнарга. Ничек бу? Керим әле урманнарга. Нәрсәләр арасына. Ул шуны Әле серләремне. Сандугач баласына. Җавапны кабул иттек, әйдәгез, дөрес җавапны ишетеп карыйк әле. шул похоже. Әйе, афәрин, Нияз. Молодец. Oyunlar arasına Sileyim eli sırlarımda Sandugaç balasına Demek, 1-0 ise 1-0. Aferin sizge. Malatsi. Yasmina, Niyaz. Demek әйдәгез, devam etəbiz. İkinci birim. Шундай тиз. Әйе. Той күлмәген кигән кыздан. Той күлмәге кигән кыздан. Көнләшеп ләүләрлек. Монда бит бераз гына башкарак. Кыз юк. Агач бар. Той күлмәге. Монда кыз кимәгән, күлмәк агач кигән. Шомыртлар
Ак чәчәк, ак күлмәктән, ак чәчәккә төрөнгән. Ни җыр бар сиңа? Якын менә әйдәгез. Менә сөйләп торыгыз шул сүзләрне. Ак күлмәкле шомыртлар. Ничек ул? Төймәгә басыгыз инде. Шомыртлар. Нигәсен язарына? Нигәсен? Синең җырмы? Аның сез музыкасын яздыгыз. Музыкасын яздым. Музыкасын яздыгыз. Демәк, җавап кабул ителде. Әйдәгез, дөрес җавап ничек барыйк? Шомыртлар, нигәсен язарына? Нигәсен язарына? Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына, булган бит азгагына. Нигәс бу искиткеч җыр булган, искиткеч тандем. Һәм аңлавымча сезнең балаларыгыз сез язган җырларны бик ярата бугай. Шулаймы? Шуны гына тыңлыйлар. Аларга башкаларны тыңларга ярамый. Рәсемнәр бу командага җиңелрәк бирелә бугай, аңлавымча. Әйдәгез, сезгә дә мөмкинлек киләсе Басма. биремне белеп карагыз әле. Кайтасы бар әле ди. Игътибар белән карыйбыз. Биюші турында берәр Балалар бик ярата бу җырны. Әйе. Бас кызым пипе, Син басмасаң мин басам. Бас кызым. Бик якынсыз. Бик якын, ләкин менә әпипә түгел. Менә икенчесе. Гүзәлемнәр җырлаган җыр түгелме? Сез басыгыз баштан, әйдәгез. Эшләми бит ул? Эшлиме? Эшли, юк, аларныкы янганы сез Все. эшләми. Бас әле, Тыпыр бас әле. Тәтәри-тәри-тәри-тәри-тәри-тәри-тәтәм. Юкмы? Тагын әйдәгез вариантлар. Тыпыр биергә. Имән идәннәр кирәк. Имән. Имән идәннәр өстенә Хәтвә паласлар кирәк. Эшкә нормально инде. Ну, юк әле, түгел. Хәзер булачак, әйдәгез дөрес җавап тыңлыйбыз. Olmaz. Тыпыр биергә, имән идәннәр кирәк. Тыпыр биергә, имән идәннәр кирәк. Имән идәннәр өстенә хәтвә паласлар кирәк. Имән идәннәр өстенә хәтвә паласлар кирәк. Biz hem de mektepte japaniydik. Кайда җырларга идегез? Mektepte 8-нче мектеп. Тапкыр. Әйе. Анда japaniydik. Әлеге турда сораулар биремнәр әлегә бетмәде. Шуңа күрә тагын бер тапкыр игътибарыбызны экранга юнәлтә алабыз. Әйдәгез. Давай, Барып поднажмем, алыйк. кызым. Әйдәгез, була. Сездән дә була. Монда инде иң беренче башка нәрсә килә, шуны әйтергә кирәктер миңа. Сәдәф, сәбәс, төймә, Тимә. төймәләре өзелсә дә, нәрсәкәй ни җыр бар? Кияү күңеле. Җилкенсен, юк. Ну, якын шундый, якын шундый, шуңа охшаган. Төймәләре. Төймәләре. Ну, гармон турындаймы? Гармон турында түгелме? Бәлки Төймәләре бармак уңгына. турындадыр. Төймәләре безне куасыктырсыннар, кызым. Без барыбер башка борылмыйбыз, әйе, сезнеке үзенсә дә. Төймәләре уңгына. Әйе, шул бит инде. Искә төшми бит. Ха, кушсагыз җырлап бирәм. Юк, нәрсә? Аңа хәтле төймәләре уңгына хәтле нинди сүзләр? Шунысын әйтсәгез, иң мөһиме. Анда бер сүз генә гел кабатлана. Гына. Юк. Төймәләре уңгына дигән сүзгә Тимелere. бер сүз генә кабатлана. Һәм ул икенче җөмләдә бар. Төймәләре уңгына дигән сүздә. Төймәләре уңгына. Ну, шул булсын инде, ярар. Әйдәгез, без моны кабул итик. Әйе, без моны кабул Ха, итик. кушсагыз точно искә төшми. Әйдәгез. Һәркемнең исенә төшә. Тыңлыйбыз. Тимәләре уңгына, сөям дигән ирәләре уңган бигә бергәлә. Тимәләре уңгына, яшел кулы микән алышысы бугына. Әйе, төймә җыры моны инде санарга кирәктер дип уйлыйм, чөнки төймәне күбесе искә төшерә, төймәләр уңгынада, әле уңгынаны күбесе әйтә алмый, кызганыч. Сезгә бер балл, исәп эшкә 1. Һәм сезгә тагын бер мөмкинлек әле, тагын күбрәк балл алырга, сезгә тагын бер мөмкинлек, тагын да алгарак чыгарга. Әйдәгез, соңгы биремебезне карыйк әле. Монысы инде андай иске җырлардан түгел. Бу
Бу авыррак дөресен генә әйткәндә, һәм мин сезгә әйдәгез сезрәк булар икәү, әйме карагыз. Икәү һәм аңлаганыгызча алар Кара әле күзләре дә. Кара әле күземә. Алардан карагыз, бөтенесе көләләр. Берсе белән берсе мәшгуль, калганнар алардан көләләр. Көләләр. Әйе, алар берсе белән берсе мәшгуль һәм алар Алар бер-берсенә гашыйк. бик үк алай туры килмәстер. Бу юк. бераз шундыйрак әзрәк нирәк такмаграк җыр, тиз җыр, теге дискотекаларда куя торган җыр. Ну, шундый теге дың бәрә. Син җүләр, мин җүләр, синнән миннән көләләр. Тимәккә генә басып куйсагыз, Шул Фирдус Тимаевмы? синнән миннән көләләр. Әйдәгез тикшереп карыйк, игътибар. Синнән миннән көләләр, син җүләр, мин җүләр. Синнән миннән көләләр. Sama da kurular idana. Бу мөмкинлек белән Гөлзар. Почти тигезләдек кызым. Минем яраткан София җырым. командасы. Бу бит минем яраткан җыр. Шунлапмы? Димәк, исәп 3-2 әлеге тур ахырында безне әле алда тагын 2 тур көтә һәм әйдәгез икенчесенә күчәбез. Икенче тур арттан алга дип атала. Хәзер без командаларга әйләндерелгән җырларны тыңлатачакбыз. Һәм инде менә шул җырларны да алар танып алырга тиеш булалар бит әле. Аларның музыкаль эрудициясе югары дәрәҗәдә булуларына иманым камил. Хәзер инде без моны тагын бер кат тикшереп кенә күрәчәкбез. Әйдәгез танып, белеп карыйк әле бу җырларны. Беренче бирем. Киттек. Әйе? Салават Фатхадинов. Монда иншик юк. Юкмы? Менә бу җыр бик мәшһүр, бик популяр булса да, әйләндерелгәч башка гомумән икенче җырга охшаган. Әйдәгез алайса булмаса дөрес җавапны тыңлый алабыз без. Бездә андый мөмкинлек бар. Беренче генә бирем әле бу. Тыңлап карыйк. Сезнең туйда җырланды микән бу җыр дип уйлап куйдым әле мин никтер. Юк. Юкмы? Ничә ел үтте инде хәзер сезнең туйдан соң? Нияз? 2007 ел. 2007 ел. Дөрес әйтәме? 17 ел. 17 ел үтте. Дөрес әйттем. Исәп үзгәрмәде. Исәп 0-0 әлегә. Бу турда һәм инде әйдәгез бәлки икенче биремне тыңлагач үзгәрергә мөмкин. Әйдәгез тыңлап карыйк әле без аны. Нидер парлы җырчылар җырлаган аңлашылды инде. Әйе? Илсия Бадретдинова түгел? Парлы җырчылар җырлыйлар. Ул бит тоже кем беләндер дуэтлар җырлаштыргалый. Илнур белән Бараның, Давлян Ул түгел белән. дә. Юк, ул түгел. Бу парлы ир белән хатын. Зинера белән Ризат түгел. Шулар, җырлары Аккыш дигән сүз юк. аккыш дигән сүз. Юк, шуннан да Утларга, авыр. суларга саласың дип түгел җырланы, нәрсәләр шундый. Утка сал, суга сал, син мине Юк, аны алар җырламыш. Юк, икенче ансы. Ул түгел. Тегене. Без булсам, без алма. Юк инде, юк. Анысы да түгел инде, юк. Ну, әйдәгез дөрес җавап тыңлайк, шуннан да. булмады бу кызым. Юк, бу җиңел түгел, әйдәгез. Вадим ишеткән бар кебек. Нигә сылган? Әйе, шул, әйе. Әйе. Нияз артык күп эшлисез бугай. Артык күп эшлисез бугай. Артык эшләй. Хәтта теге шуннан да күп бит инде ул, күп языл. Ынтыла хәтта. Әйдәгез бик стабильно барасыз әлегә.
бик стабильный барасыз. Бик тигез барасыз. Исәп үзгәрми һаман 0-0. Әйдәгез, бәлки алга таба да шулай булыр, кем белә. Бик үзгәрми икән. Әйдә. Юк. Алга. Тынычлык табырга, алга. Сафа басуларга. Шул булырга тиеш. Шулырга тиеш тренды. Әйдәгез, тикшереп карыйк. Син даштан Әйдә, алайса бергә җырлыйбыз, әйдә. Әйдә, 1, 2, 2, 3, 3. киттек. Алга. Шәһәрне дәвырга. Алга. Тынычлык табырга, алга. Табигать янына. Бу җырны кем язган иде, Нияз? Sizler mini yazdım, kupletin yazdım. Kuşumtası Hint kinosundan. Hint filminden kuşumtası. Onda da avulga Yok anda avva diye. İşte de zekne şaşırт var. Ниһаят исәп бергән әлеге турда. Әйдәгез, киләсе җырны инде безнең әлеге турыбызда 4нче җырны, әйләндерелгән җырны тыңлап карыйбыз, игътибар. Әле бит җырлый да башламадылар. Бим әле. Шулмы? Әйе. Шулмы? Кемдер җырлый? Кемдер әйттем Нагимова һәм Марат. Нагимова. Нагимованың фамилиясе белән, һәм Маратның исеме белән. Димәк, җавап кабул ителде. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлап карыйк. Иннер белән. Инде Нияз, бая сезнең белән таныштырганда композитор, аранжировщик, төркеменең солисты дип әйткәнем, хитмейкер дип әйтергә антамын икән. Хитмейкер да әле бүген бездә хата дуслар. Исәп 1-1 әлеге турда һәм безнең бер җыр кала әлеге турда һәм кем кайсы команда аны белә калса, ул команда инде бу турда өстен чыгачак. Әйдәгез, тыңлап карыйк шуны. Зәйнәп Фатхетдинова. Ну. Әйдәгез, тыңлыйбыз әле тагын әзрәк. Улмы? Юк, ул түгел. Әйдәгез, тыңлыйбыз әзрәк. Әйе? Венер Ганиева бай. Әйе? Туй кемгә генә? Туй күлмәгә кигән бездән көнләшеп ләүләрлек. Җавап кабул. Башка вариант булмаса тикшерәбез. Чөнки сез дә җавап бирдегез. Әйдәгез, тикшереп карыйк, игътибар. Әйе? Көнләшеп ләүләр. Дөрес җавап. Бу җырны сез язмадыгыз бу. Мин туганча язылган җыр әле. Әйе, бик борынгы җыр, бик безнең инде ретро җыр, иске киш матур клип төшерелгән анда күп артистлар белән бергә. Инде җәмәгать әлеге турыбызда ахырына якынлашты. Безнең әлеге тур ахырында исәп 2-1. Әлеге турда без командаларның бер-берсен ничек аңлаганнарын тикшерәбез. Әлбәттә, инде әти-әнигә баласын ярты сүздән, бер караштан аңларга тиеш булалар. Бу очракта бераз гына кымаучаулыклар бар, дөресрәге кыенлыклар бар. Монда инде әти-әни колакчыннарда булачак. 1 минут вакыт эчендә бала ничә җыр исемен аңлата алачак, шул хәтле бал аларның гомуми исәпләренә өстәләчәк. Нияз, сездән башлыйбыз. Колакчыннарны кия аласыз. Әзер булсагыз, 1 минут вакыт. Сөзер. Музыка хәзер кабына. Музыка.
Барып сискәнеп куйды. Һәм әйдәгез, вакыт башланды. Ишетеп, җырлап. Киттек, әйдә, салкын чәй. Аңлат әтиңе. Кышкы. Салқын су. Салқын шәй. Чәй, әйе, Салқын чәй. шәй. Салкын чәй. Бір бал, әйе, алыштырабыз. Сені қызым әйбетлі болған. Корея, Корея! Корея, Корея! Алыштырабыз. Яратыгыз. Сыйпау. Яратыгыз! Яратарға. Әйе, Яратам. якын. Якын! Яратығыз деген енді Яратыгыз. Яратыгыз! Аңлат. Ерек. Любовь. Ярату. Почти! Азағын айтып бітір, ауыздың біле, что он понял. Ерек. Әйдә алыштырабыз. Ярат. Аха. Килсин. Кел мында. Почти! Бер. Кел мында. Почти! Мен. Сен. Булды. Син. Килсин диде. Ha? Әйтте, булды, вакыт бетте. 2 балл сездә. 2 балл, афәрин. Килсин иде анда. Килсин, кил булды, син булды. Сен аңлат. Афәрин сезгә 2 балл алдыгыз. Инде икенче командага күчәбез. Гөлзар, әйдәгез. Сез музыка. Музыка булды. Күрәбез. 1 минут вакыт. Киттек. Туган як. Әнеңә аңлат. Кышкыр. Туган як! Қызым. Кышкыр. Туган як! Қызым, былай көрсет. Кышкыр. Туган як! Туған? Почти! Менә булай. Почти! Менә булай. Туган як! Туған? Як! Туган як! Туған як? Әйе, туган як. Су буйлап. Так. Субыйлык. Буйлап. Көміш? Су буйлап. Субай. Буйлап. Буйлап. Субыйлап. Әйбәтләп, әйт ауызың білен. Субыйлак. Су? Субыйлап. Су буйлап? Ого. Ауызың біле әйбәтләп, әйт Булды, аңлап булды. емалайса. Алыштырабыз, уфтанма. Ауызың ашып әйт. Тама. Бутама? Уфтанма. Уфтанма? Әйбәтләп әйт ауызың білен, еме? Давай, дальше. Әйдәгез. Туктаянгыр. Су? Туктаянгыр. Әкірің ишікләп әйт. Tukta? Туктаянгыр. Ишікләп әйт, ишікләп. Слогами. Туктаянгыр. Вакыт бетте. Әйт, ишікләп. Вакыт бетте. Нәрсә ол? Афәрин, туктаянгыр иде ул. Гаиләдә вакыт тиз уза инде ул. Менә монда да безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Инде ахырда без гомум нәтиҗәне әйтәбез. 6-га 7 исәбе белән безнең бүген җиңделәр. Нияз белән Ясмина командасы. Афәрин сезгә 1 балл гына аерма, күп түгел. Күп тута яздыгыз, әз генә калган иде. Инде без сезгә матур шундый гаилә булып, инде милләтебезнең йөзек кашы булырдай үрнәк гаилә булуыгызны теләп калабыз. Һәм инде яңа җырлар, яңа шигырьләр, яңа хитлар теләп, инде без тамашачылар белән дә сау булышабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Сау булыгыз!